Нур Әхмәдиев алтын куллы кырмыска яшәгән ди бер оста. Алтын куллы кырмыска җитез эшчән булган ул, зур сарайлар корган ул. Сарайлар күп катлы, амбарлы һәм келәтле, кухнясы бар, ваннасы, коридоры, һәммәсе. Өйләре чаллы мичле, кыяклары гәрничле, ни булса да табылса, оста куллы кагылса, бар да яраган эшкә, яфракмы, үләнме, чыбыкмы, йә күрәнме, үз урыны табылган, ә сарайның түбәсе ылыс белән ябылган. Болай ябылгач түбә, яңгыр үтәлми өйгә, аз-маз яңгыр нәрсә ул, су сипсәң дә чиләкләп, чүмечләп һәм иләкләп, түгел аңа куркыныч, эшкә үтмәс бул тыныч. Менә шундый ул оста алтын куллы кырмыска. Кырмыскалар патшасы мәктәп ачкач урманда, төзү фәне буенча дәресләр биргән анда. Бер заманны остага таяклар кирәк булган, теләгәнен сайлап ал, бай бит ул кара урман.